Дошманнарыбызга, кемнәр безгә әшәкелек телиләр, кемнәр безнең дәүләтебезне бетерергә телиләр, кемнәр инде телебезне бетерергә телиләр, халкыбызны ассимилировать итеп кушып бетерергә телиләр. Берсенә дә ирек бирмә, Раббыбыз Аллаһ. Берсенә дә ирек бирмә, я Аллаһ Раббил Галәмин. Берсенә дә ирек бирмә, киресенчә, милләтебезне берләштер, куәтлә. Сүз дә юк. Әгәр дә илең булып, конституцияң булмаса, син милләт түгел. Һәм бу милләтнең киләчәге дә юк. Моны кабатлап торудан бер нәрсә дә үзгәрми. Ләкин бер фикерне әйтәм, менә кичә генә Путин рус телен саклап калыр өчен бөтен дөньяга каршы, бөтен дөнья белән берләшеп, рус милләтенең телен күтәрергә тели. Бу безнең җитәкчеләребезгә бер үрнәк. Әгәр дә сез җитәкчеләр икән, Россия президенты Путиннан үрнәк алыгыз, Үзегезнең телләрегезне саклап калыр өчен, күтәрер өчен. Чөнки кайчан кешенең конституциясендә язылган, син үз телеңне үстерергә, күтәрергә тиешсең. Әгәр моны дәүләт үтәми икән, бу дәүләттә рухи көч юк. Татарлар яшәр өчен төрле юллар эзли. Ничек тә сакланып яшәргә, үсәргә, монда сүз дә юк, ул бик кирәк әйбер. Ләкин менә шушындый матур йортлар, метролар булыр. Урам тулы шаулап йөрерләр. Дөнья шул хәтле матур булыр. Ләкин татар дигән милләт Сез уйлаган милләт булмаячак. Чөнки теле, рухы юкка чыккан халыкның аның киләчәге юк. Без 5 гасыр буенча сугыш хәлендә, военное положение. Сугышның бер вакытта да тукталганы юк. Ләкин аның формалары, методлары, алымнары гына үзгәреп тора. Монда килмәгән депутатлар, ник сезнең халык монда әз диләр. Кабаттан безнең белән Мәскәү урамындагы хәлләрне кабатларгамы? Безнең халык бер вакытта да үзенең дәүләтчелегеннән баш тартмады, тартмый. Монда килмәгәнгә карап кына сез халыкны үзенең милләте өчен, үзенең теле өчен янмый икән дип уйлый күрмәгез. Ул мәҗбүр дәшмичә янырга. Әмма ләкин вулканнар гасырлар буенча өлгерә. Гасырлар буенча аны чәчеп чыкканын көтәргә кирәкмидер дип уйлыйм мин. Фикерне түгел, хәтта уйлауны тыймакчы булалар. Без бер вакытта да үзебез булудан, туган телебездә сөйләүдән, кабаттан дәүләтчелегебезне кайтарудан баш тартканыбыз юк. 92 елгы Конституцияне кире кайтарырга. Хәзер менә һаман шул сүзне куерталар, Мәскәүдән шундый сүзне чыгаралар. Яне янәсе зур губернияләр, зур губернияләр оештырырга дагын, кушырга дагын республикалар, республикаларны бетерергә дигән. Янәсе көчле, көчле бай республикага менә бу хәерче исерек халык белән тулган ни өлкәне кушсаң, килеп чыга тагы бер бай, бай өлкә, бай губерния. Алай түгел, җәмәгать. Килеп чыга шул ук исерекләр белән тулган, бер нәрсәгә ярамый торган өлкә килеп чыга, җәмәгать. Азатлык өчен җанны да кызганмый көрәшегез, таңнарга серләшегез, татарлар.